Бу көннәрдә халкыбызның легендар җырчысы, Татарстанның халык артисты Флора Сөләймановага 84 яшь тулды. Күренекле җырчыга Илһам Шакиров исемендәге республика премиясе тапшырылды. Мәртәбәле бүләк тапшыру мизгелләре алдагы язмада. Әлеге бүләкне Флора Сөләймановага 84 яшь тулган көнендә өенә алып килеп тапшырдылар. Туган көнендә бер истәлекле бер вакыйга булсын өчен бүген аның өенә килдек. Өендә дә шундый рәхәт җылы мөхит, ул тудырган мөхит, нәкъ үзе кебек халыкчан. Илһам Шакиров премиясы ул җыр сәнгатендә иң зур дәрәҗәгә ия булган иҗади кешеләргә бирелә. Бүгенге көндә дә Флора апабызны дөньяның халкыбыз, милләттәшләребез дөньяның кайсы почмагында яшәүләренә карамастан беләләр. Бер генә мисал «Әниемә» дигән җыры ул аны безнең халкыбызны дөнья күләм танытты һәм татар җырында әлбәттә ул аның визит карточкасы да дип әйтер идем. Ягымлы, моңлы тавышы белән әле дә җырлый ул. Әллә кичкенәдән әни назын күрмәгәнгә, үзәкләргә үтеп керә. 4 яшеннән ятим калган кызчыкның танылган җырчы булып китүе, аның күңел халәте дә күрәсең. Флора апа ул бер яктан бик зур кешелекле, чын зур йөрәкле кеше булса, икенче яктан ул безнең халыкның милли, моңлы сандугачы. Язмышы аңа ятимнәрне үстерү, тәрбияләү мөмкинлеге дә бирә. Бала чагы, үсмер еллары, яшьлеге бик авыр шартларда үтсә дә, Флора апа узган гомеренә зарланып утырмый. Бар авырлыкны җиңеп, ирешкән уңышларына куана. Зур рәхмәт, шул хәтле мине зурлап, картайып беткәчтен бирүе бу премияны бит кызык бит инде ул. Флора Сөләйманованың һәр җыры кеше гомеренең бер көне кебек, кеше гомеренең бер көнендә сызып ташлап булмый. Йөрәк аша үткән җырлар онытылмый. Ләлә Зайнуллина, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.